Avuldaşlar, bizning Mulla avulning tarixi bik boy ham teran. Ул күптәннән килә. Аның кешеләре бу җирләргә килеп урнашканнар 1657 елда патша указы белән. Петр Бернең атасы Алексей Михайлович указы белән килеп урнашканнар. Безнең авыл кешеләре яшәгән булганнар Крымда. Аңа кадәр яшәгән алар Алтын Урда составында булалар. Һәм гаскәри халык, сугышчан халык. Алтын Урда өчен сугышларда катнашканнар. Һәм Крымнан чыгып, урыс дәүләтенә хезмәткә керәләр. Менә алар катнашканнар төрле рус дәүләте өчен төрле сугышларда катнашканнар. Һәм
менә шул 1657 елда 40 ел служит иткән, хезмәт иткән кешеләрдән 100 кешене сайлап алып, гаиләләре белән менә шул урынга килеп күчергәннәр, указ биргәннәр һәм алар килеп утырганнар. Суджи елгасы буена килеп урнашканнар, алар крепость ясап урнашканнар. Чөнки тирәк фин-угыр халыкларына да каршы торырга кирәк булган, үзләренең гаиләләрен, йортларын сакларга кирәк булган. Менә шундый вакыттан башлап алар яшәүләрен дәвам иткәннәр, хәрби хезмәттә булганнар. Кантонный система вакытында Башкирияда алар хезмәткә йөргәннәр. Башкирияның көньягыннан алып Иртышка кадәр булган җирләрне саклаганнар. Булды.